kişinin yüzüne berip eytүү деген сөз шакты дурфай аңгыр элбетте. Андай гадетим бар, менин андай кулкум бар. Муну элбетте бир жактан ол әйбәт инде теге ушанат сону. Yok, өзүң ничектир әйтәсең һәм онытасың да деген заман. Ләкин битәр аны тыңлаган кеше ол шакты кыйын һәм авыр кичерүчеләр дә бар. Монда конкрет кеше турында алай мин ул кадәр каты йөзгә берип әйтмәскә тырышам инде. Миңа бу мәсьәләдә Туфа Миңнуллинның сүзләре истә калган, миңа карата менә ул әйтә иде. Ул үзе дә дәсең әйткәндә теге күп очракта бик урап нәрсәдер кинаялап әйтә торган кеше түгел бит инде, шулай. Шулай туры әйтү мәсьәләсендә аңа хас сыйфат иде ул мәрхүмнең. Ул миңа булай дигән иде. Ркаил, син бер качанда ул кадәр теге туры дөресен әйтмә һәр вакытта да. Менә мәсәлән син килеп керәсең авыр уята үлем түшәгендә. Син бит дөресен әйтәм дип аңа син ярар, син үләсең инде димисең, син терләсең әле күңелеңне төшермә дип әйтәсең. Демәк, ялганлыйсың. Шуңа күрә кайбер очракта әлбәттә турысын бәреп әйтергә ярамый. Менә мин нәбирәгә сорап биргән, нәбирә Гыймаддиновага 67 тулды бит инде шул уңайдан. Әңгәмәдә еш ялганлыйсыңмы син? Еш ди. Хәлләрең ничек дигәч, һәр вакыт яхшы дип әйтәм ди. Чыннан да кешенең һәр вакыт яхшы булып тормый бит инде хәлләре. Бу нәбирәгә хас түгел, бу бүтән кешегә дә хас. Шуңа күрә әлбәттә мин кешене рәнҗетүдән кешене рәнҗетәсем килми, сүздә юк. Булай менә теге сәяси мәсьәләләрдә, иҗтимагый мәсьәләләрдә минемчә дөресен турысын әйтергә кирәк. Теге ул политиклар гына бит, мәсәлән, бер төрле уйлый ди, бер төрле сөйли, икенче төрле эшли. Мин, Аллага шөкер, сәясәтче түгел.